енді заман қазір жылап қана отырсаң бір нәрсе болмай. Менә жылап отырам, көңілім белән сезгә шул хәтле рәхмәтләр укыйм. Әти әниләрем, әби бабаларым, туган җирем исеменнән сезнең барыгызга да рәхмәтләр укыйм. Менә монда яшьләр утыра, алар безнең киләчәк буыннарыбыз. Менә тормышның кадерен, яшәүнең тәмен белеп яшәгез, яхшы итеп укыгыз, аягызга каты басып йөрегез, бер дә курыкмагыз. Бу безнең туган илебез.